1-2 көнгә сузыласы эшне әлеге машина 20 минутта башкара. Гадәттә күлмәк, чалбар сызымнарын кисә, бүген Казанның технология һәм дизайн көллияте студентлары анда битлекләр өчен тукыма әзерли. Карантинда булуларына карамастан. Калабызмы, калмыйбызмы бер кем дә уйламады. Без әйттек, ярар, кайчан килергә, кайчан булышырга, кайчан тегергә. Көллиятә укучы 760 студентның барысы да хәзер дистанцион рәвештә белем ала. Теләүчеләр исә волонтер буларак уку йортында 5 сәгатьләп вакытын битлек тегеп уздыра. Бер бүлмәдә күпләп җыелмыйлар, бары тик 7-8 кеше. Тигезләп киселгән шушы материалны хәзер үтүкләргә кирәк. Битлек тегү җиңелрәк булсын өчен. Үтүкләп беттердек, хәзер инде моннан битлек тегәргә дә була. Бер битлек тегәр өчен якынча 2 минут вакыт китә. Республикага ярдәм итәргә уйлаган студентлар арасында кызлар гына түгел, егетләр дә бар. Артур Мәшәриповка мәсәлән үтүкләү эшен тапшырганнар. Өендә диплом эше, күлмәк көтсә дә, битлек тегү хәзер кирәклерәк ди ул. Беренче тапкыр юлга ярый. То есть ул бик анализы түгел дә инде. Шул бер-ике тапкыр кисәң була инде ул. Көненә ким дигәндә 300 шундый битлек. Мәгариф министрлыгының мөрәҗәгатенә җавап әнә шул. Бер өлеше безнең коллегалар мәгариф системасында эшләүче, укучы студентларга, укучыларга, укытучыларга, хезмәткәрләргә тапшырыла, ә икенче өлеше оператив штаб карамагына республиканың. Битлекләрне карантин беткәнче тегәргә исәплиләр. Рәлия Вәлиуллина, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзлиҗаннар фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.